Әссәламү алейкум. Казан ханлыгы тарихын өйрәнеп, аның иң аянычлы елларына килеп җиткәнне сизми дә калдык. Рус дәүләтенең Казан ханлыгын 1552 елда яулап алуын беләбез. Ләкин аңа хәтле ике дәүләтнең үзара татулык турында килешүләр төзеп тә, сугышмыйча тормаганнары да билгеле. Казанны кайсы вакыттан бирле яуларга тырышканнар? Хәлләр кайсы елда кискенләшә башлый? Казан ханлыгының оешу башлангыч чорында Мәскәү патшалыгы Казан ханлыгына оешкан. Чөнки э, без әйттек бит инде, Олуг Мөхәммәд э, Мәскәү кенәзендә кулга төшерә һәм ул аңа зур акчалар түләп кенә котыла инде, ул аны җибәрә. Һәм соңыннан соң бер 30 ел тынычлык урнаша монда. Аннары соң менә шушы э, Чыңгызлар династиясе беткәч, монда менә шушы Мөхәммәд Әминнәр Мәскәүдә тәрбияләнгәч, менә шуларны хан итеп кую теләге белән үзенең йогынтысын кертә башлый. Менә бу чор инде рус йогынтысы чоры буларак, ул инде 1445 елдан алып 1490 елларга хәтле монда тыныч вазгыять була. Аннары соң менә шушы безнең Олуг Мөхәммәднең династиясе юкка чыккач, монда инде урнаштыра һәм аның вәкилләре әле балигъ булмагач, һәм алар инде Мәскәүдә тәрбияләнәләр дип әйттек бит инде. Менә шулар ярдәмендә Мәскәү монда үзенең тыкшына башлый Казан эшләренә. Бу тыкшыну инде әле беренче тыкшыну бу ханнарны урнаштыру, үз, үз, үз телә, үзе теләгән ханнарны урнаштыру һәм шулар аша Казан ханлыгын на үзенә яулап алу түгел әле монда, ниндидер йогынты ясау, йогынты ясау, ясак түләтү, мәсәлән. Менә. Аннары соң безнең менә шушы Сәхиб Гәрәй килә 1521 елны, Сафа Гәрәй аны алыштыра. Бу чорларда безнең инде Казан ханлыгы бәйсезлеккә омтыла башлый, бәйсезлеккә омтыла башлый. Һәм алардан соң әле монда менә шушы аралашып безнең Касыйм ханлыгы ханнары урнаша. Алар һәрвакытны Мәскәү мәнфәгатьләрен яклыйлар. Һәм инде әйтәбез, ике партия һәрвакытны үзара конфликтка керәләр һәм бөтен мондагы вазгыятьне Мәскәүгә тапшырып баралар. Һәм Мәскәү күрә, Казан инде нитә, зәгыйфьләнә, халык саны кими, экономикасы төшә, гаскәр саны кими, аларга барысын да җиткереп торалар. Һәм инде 1540 елны ул инде Казан ханлыгын бөтенләй яулап алырга кирәк дип саный башлый. Һәм шуның өчен халыкны шуңа инандыра башлый. Һәм шушыны план төзиләр. Бу план рәвешендә 1549-50 елларны Казанга ике зур яу килә, әмма ул яулар нәтиҗәсез була икесе дә ген. Казан халыгын яулап алып булмый. Хәзер ул аны иң башта тыныч юл белән яулап алырга тырыша һәм иң башта уйлый кисәкләп яулап алырга. Мәсәлән, беренче тау ягын. Менә шушы план буенча менә өлешчә аннексия һәм Казанның бөтен су юлларын ябу, менә Нократ, Кама, Идел аша төшәләр, алар төшәләр һәм Ногайлар белән элемтәне, Кырымлар белән элемтәне, Себер ханлыгы белән элемтәне ябалар. Һәр кичү урыннарында инде руслар килә, оеша. Һәм нигә Зөя буена шәһәр төзиләр. 51 елны Зөя шәһәрен төзиләр. Аңа хәле алар төзегән булалар Василь Суркны, Суркны. Ул шәһәр шушы Казанга яуга килгәндә бер база буларак хезмәт итәргә тиеш була. Әмма аның йогынтысы зур булмый. Ә менә Зөядә инде йогынтысы зур була. Һәм 51 елны, 51 елны Казанның үз хәле хәл була. Сафагәрәй 1549 елны үлә. Аның улы 2 яшьлек Үтәмеш Гәрәй хан итеп куела. Аның урынына инде Ногайлы Сөембикә идарә итә инде. Һәм Сөембикәгә инде башкалар йогын, зур йогынты ясый башлыйлар, кырымлылар, бу бит инде Көнбатыш партия. Һәм алар вәзгыятьне күрәләр. Рус ягы җиңә, юллар ябык һәм алар 49 елны Кырымга качарга уйлыйлар һәм Кырымга киткәндә аларны тоталар, аларның барысын да Мәскәүдә үтерәләр һәм Мәскәү явы килеп, алар инде менә шушында очрашалар Казан янында һәм монда очрашалар бөтен шушы казанлылар, мәскәүлеләр һәм алар Мәскәү ягы куя монда ни шартны шарт мине. Сөембикәне, Үтәмеш Гәрәйне Мәскәүгә тапшырырга, Мәскәүгә тапшырырга. Һәм һәм монда әйтәләр, Сафа нине куерга, Шаһгалине хан итеп билгелиләр. Һәм шартнамәдә языла, Казан белән Мәскәү арасында тынычлык урнаша һәм шушы яулар туктатыла дип шундый ялган шартнамә төзелә. Сөембикә белән Үтәмеш Гәрәйне алып китәләр. Без инде беләбез, Үтәмеш Гәрәйне чукындыралар Александрга һәм Сөембикәне нигә Шаһгалигә кияүгә бирәләр. Һәм монда иң башта уйлыйлар Казанны тыныч юл белән яулап алырга. Менә шушы Шаһгали монда утырганда, Шаһгали утырганда, Шаһгалигә әйтәләр, договор буенча тау ягы Казан ханлыгында калырга тиеш була. Ә Шаһгалигә әйтәләр, Мәскәү ягында кала дип. Менә Шаһгали, Шаһгалинең сүзләре бар. Мин ди мөселман ди, мин ди үз үз динемә каршы бармыйм ди. Мин ди тау ягын бирмим ди. Ханлыктан китсәм китәм ди, әмма ди тау ягын бирмим ди. Һәм ул ханлыктан китергә мәҗбүр була. Шаһгали ханлыктан киткәч, монда рус протектораты оештырырга уйлыйлар. Рус наместиген куярга Казанга. Чөнки Казанның үз хәле хәл була инде. Казанлылар алар барысына да ризалашырга әзер булалар. Тау ягын бирергә дәген. Алар уйлыйлар, без аны вакытлыча гына биреп торабыз дип. Әмма инде рус наместнигын инде монда куерга теләгәч Казанга, алар бөтенесе каршы чыгалар, шәһәрне ябалар, рус илчеләрен куып җибәрәләр һәм инде шушы 51 елны алар сугышка әзерләнә башлыйлар. Алар инде Астрахань ханы Ядегәрне чакырып китерәләр, Ядегәрне чакырып китерәләр. Һәм инде Мәскәү зур яу белән менә шушы 52 елның августында 150 меңлек гаскәр белән килә. Аның инде базасы була Зиядә, ашлык, ризык, алар инде өч тармак белән киләләр. Новгород аша гаскәр җыя-җыя киләләр. Шушы безнең Тау ягы аша киләләр. Касыйм ханда, Касыйм гаскәрен дә алалар үзләре белән. Татар бәкләрен дә ияртәләр тау ягындагы. Шулай иттереп алар Казанга киләләр. Казан инде әзерләнә. 2 еллык запас җыя. Теге алар инде уйлыйлар, Казанны бирмибез, Казанны саклыйбыз дип. Монда инде зур рольне менә теге хөкүмәт оеша, хөкүмәтне Кол Шәриф җитәкли. Алар бу юлы инде бөтенесе дә бердәм булалар, Казанны бирмәскә, аларны менә шушы курку, шушында рус теге идарәчесен кую, аларны курку берләштерә. Һәм рус гаскәре инде Казанны камап алырга омтыла. Монда иң башта урманда бик күп өстәмә гаскәрләр була казанлыларның. Алар һәрвакытны һөҗүм итеп торалар. Менә мәсәлән, засеклар оештыралар. Менә бу биек тау ягында анда япанчы тора. Һәм шуларны тармар итеп, Казанны әйләндереп алалар. Казанны әйләндереп алалар, турлар төйләр бик биек. Турлар өстенә урнаштыралар туплар һәм шул туплардан көн-төн Казанга ата башлыйлар. Казанлылар анда алардан бик зур зыян күрә һәм алар Кремльдән чыгып, ныгытмадан чыгып, менә шушы турларга һөҗүм итәргә мәҗбүр булалар. Чыннан да, бу вакытта бик каты бәрелешләр булып ала. Казанны көне-төне туплар белән атып торалар. Ләкин Казанны камап алган рус гаскәрләре белән бер яктан татарлар сугышса, икенче яктан мари халкы һөҗүм итә. Шуңа рус гаскәрләре борылып Арча ягына китәләр һәм Арчаны яулап алалар, бер меңлек гаскәрне юк итәләр. Шулай итеп, Казан яклаучысыз кала. Бик күпләр һәлак була инде. Ул турыда елъязмаларда бөтенесе бәйнә-бәйнә язылган. Күпме кеше һәлак булуы дагын Казаннар ягыннан. Һәм даже анда шушы Явыз Иванның сүзләре дә китерелә. Менә ул әйтә инде, кара ди, нинди горур кешеләр ди. Минем ди көчемне, көчемне белеп тә ди, бөтен мөмкинчелегемне белеп тә ди, алар ди бирешмәделәр ди. Ахыргы сулышларына хәле сугышып ди, юкка үлделәр дип, ул алар турында ничектер горурлык белән әйтә. Менә шул рус елъязмаларындагы сүзләр бу. Хәзер инде безнең Ядегәр ханны, ханны бирәләр, Ядегәр ханны татарлар, менә сезгә ханыбызны бирәбез, үзебез сугышып үләбез дип, алар стена аша чыгып, инде бит Кремль камап алынган була, ул гаскәрне таркатып, аларның зур өлеше менә шушы Казан елгасын кичеп, шушы Арчага таба урман эченә кереп китәләр инде. Менә шушы урман эченә кереп китүчеләр, алар Казан алынганнан соң тагын әле сугыш бара бик озак, бик озак бара. Менә 7 ел бара ул сугыш Казан алынганнан соң, әле шушы җирлектә генә дәген. Без аларны барлап узырбыз. Менә аларның күбесе шушы гаскәрдән тора. Шулай итеп 52 елны Казан алына, Казан алына. Анда инде елъязмаларда әйтелгән, гаскәриләрнең берсен дә калдырмыйлар, ә инде хатын-кыз һәм балаларны рус өлкәләренә әсирлеккә алып китәләр дип. Менә шул рус чыганаклары буенча. Һәм шул ук елны баш күтәрәләр. Инде бу хәзер инде шәһәр алына, ә әле бит Казан ханлыгы алынмый, аның җирләре шул килеш кала. Һәм менә шул төбәктәге төбәк җитәкчеләре баш күтәрәләр. Мәсәлән, Тугайбәк балалары баш күтәрү турында хәбәрләр бар. Аннары соң Арча ягы баш күтәрә. Марилар гел баш күтәреп, монда инде хәзер Казан белән Мәскәү арасында төрле ниләр йөри башлый, йөкләр, ниләр, аларның барысын талый башлыйлар. Кешеләрен, кешеләр килә башлый, аларны үтерә башлыйлар. Бу як тынгысыз якка әйләнә һәм баш күтәрүчеләр 1553 елны Казанның башкаласын Өтернә шәһәрендә торгызалар. Бу Мишә буенда, Казаннан 100 чакрым ераклыкта, ул шәһәрчекнең урыннары хәзер дә бар, ныгытмалары сакланган. Менә шунда алар Казан ханлыгын торгызалар һәм шуннан инде һөҗүм итә башлыйлар. Аларны яулап алырга дип бик күп гаскәр җибәрелә, ул гаскәрләрнең күбесе юк ителә. Мәсәлән, берсендә әйтелә, 700 казак үтерелде дип инде рус, рус гаскәреннән. Берсендә әйтә 900 ел дип. Анда зур-зур гаскәр башлыклары Салтыков кулга алына, Боярин Морозов кулга алына, баш күтәрүчеләр тарафыннан кулга алынып юк итәләр аларны. Шулай иттереп 53 елны шул ук шәһәрне яз көне килеп алалар. Шуннан соң баш, баш күтәрүчеләр инде эчкәрәк кереп, менә без искә алган идек, Борынгы Чаллы шәһәре дип, 54 елны Борынгы Чаллы шәһәрен көчәйтәләр, ныгыт, шунда ныгып урнашалар. Бу инде Казаннан 130 чакрым ераклыкта, хәзерге Балык бистәсе районында. Һәм шушы шәһәр әле 2 ел буена Казанның башкаласы булып тора. Борынгы Чаллы шәһәре шушы рус ел язмасына караганда 1556 елның апрелендә алына. Зур гаскәр килә, зур гаскәр килә һәм инде руслар ягына чыккан татарлар да килә монда һәм шушы алына, менә шушы территория яулап алына. Әле аннан соң тагын, менә иң беренче Казан ханлыгы алынганнан соң, иң беренче чыганак, без аны Кекин елъязмасы дибез инде. Ул 1563 68 елларга карый. Бу чорда Казан ханлыгының җирләре Мәскәү ягыннан килгән кешеләргә, боярларга бүленә башлый. Менә мәсәлән, Казан ханлыгы җирендә шушы ел кулъязма буенча, җир бүлү кулъязмасы буенча без 700 авыл булганын беләбез. Менә шушы 700 авыл бүленә. Ул шул 700 авыл, авылның аның 400 ләбе пустошь буларак искә алына. Ә калганнарында шул кеше күп булмый инде. Менә шушы җирләр, менә шушы Казанны алын, алганда катнашкан боярларга ул вакытта акча бирелми, җир белән түли кенәз. Менә мәсәлән, безнең Балык бистәсе районында Шумково дигән авыл бар. Аның Казан ханлыгындагы исеме Хуҗабирде авылы, хәзер ул Шумков булып йөри. Шумков ул менә шушы Мәскәү бояры, ул үзенең гаскәре белән Казанны алуда катнаша һәм аңа шушы җирне шул шунда катнашу өчен түләү түләве буларак шушы җирне бирәләр. Ул анда үзенең крепостнойларын китереп, шушы авыл урнаша. Ул авыл хәзер дә бар. Менә шулай иттереп 53-нче, 54-нче, 56-нчы елны, ә Мары ягы ул 57-нче елны гына бик зур гаскәр ярдәмендә бастырыла һәм аларны яулап та ала алмыйлар. Марилар алар урман кешеләре, алар ничектер сугышалар да качып бетәләр, аларны урман эчендә бик табып булмый. Һәм инде шуннан соң шуннан соң тагын теге зур-зур баш күтәрүләр булмый, әмма гел Казан ханлыгының бөтен җирләре дә яулап алына алмый. Менә мәсәлән, шушы Кекин ние, бу бит инде 1568 ел, Казан алынганнан соң 16 ел уза, 16 ел уза. Әле шушы җирләрне тарату чикләре менә хәзерге Балык бистәсенең Күгәрчен авыллары тирәсеннән генә уза. Ә тегендәрәк авыллар әле искә алынмый, искә алынмый. Менә мәсәлән, ул җирләр яулап алына, әмма җирләре таратыла алмый, чөнки ул яклар тынгысыз була. Анда халык килеп, утрак тормыш белән тыныч кына хезмәт итә алмый. Гел сугышлар булып тора. Әлбәттә, Казанның рус дәүләте тарафыннан яулап алынуы башка ханлыкларны да, хәтта чит ил дәүләтләрен дә битараф калдыра алмый. Кырым ханы, Госман империясе, Бөек Литва кенәзе рус дәүләтенә ризасызлык белдерәләр. 1572 елда Кырым ханы Мәскәүгә яу белән килә. Беренче яуларда җиңә бара һәм шәһәрне камап ала. Мәскәүдә янгын чыга. Мәскәү Кремльдән башка тулаем янып бетә. Менә, мәсәлән, Худяков сүзләре буенча, анда 800 мең кеше һәлак була, шушы яу, нидә, Мәскәү кешеләре, һәм 150 мең кеше әсирлеккә алып кителә дип әйтелә. Дөрес, бу нигә саннарга шикләнеп карарга кирәк. Менә, мәсәлән, Казан алынганнан соң дагын Явыз Иван үзенең бик яхшы санаучысына әйтә, санап чыга әле, ди, күпме, ди, Казан ханлыгы юк ителде икән, ди, Казан кешеләре, ди. Һәм ул Назаров дигән санаучы килеп әйтә, 190 мең кеше, ди. Ул чыганакта шулай язылган. Мин Казанда яклаучылар 30 меңнән артык булмыйлар, Казанны яклаучылар. Әле халкы ние белән генә. Шуңа күрә ул саннарга теге ышанып булмый. Шуннан соң Явыз Иван үзе Мәскәү Кремленнән Ярославльгә кача, Мәскәүне сакламый һәм ул аңа хат язып җибәрә. Ул анда әйтә, ни ди, менә ди, Мәскәүне ди, яндырам ди, бары тик Казан белән Астрахань өчен генә ди. Син аларын ди кире кайтар ди, без ди күпме ди синең белән дошманлашырбыз шушы ике дәүләт өчен ди. Синдә оят та юк икән, намус та юк икән, син качкансың дип, аның хаты менә сакланган. Менә. Шуннан соң 82 елны тагын сугыш була. Баш күтәрәләр 92 елны, менә һәр 10 ел саен менә шушы ниләрдә, рус ел язмаларында үзләре язалар, әйтәләр, инде диләр 30 ел узды, фәлән ел узды, без әле һаман шушы төбәкне бастыра алмыйбыз һәм шушы төбәкне яулап алганда күпме халык һәлак булды, шуннан соң да шуның хәтле кешебезне югалттыбыз инде дип әйтәләр. Менә шулай тергел баш күтәрүләр була. Аннары безнең 17 гасыр. Хәзер 1600-ләргә чыгабыз. Аның 17 гасырның буйдан буена гел баш күтәрүләр. Анда инде берсен бастыралар, икенче бастыралар, хәзер башкорт якларына киләләр. Менә шулай гел тынгысыз, тынгысыз була. Берсе күтәрелә, икенче күтәрелә. Монда инде Мәскәү сәясәтенең шундый теге яулап алынган халыкларга бер тигез карамавы да тәэсир итә. Менә, мәсәлән, русларга бер төрле ни булса, налог, татарларга икенче төрле налог була. Яулап алынган халыкларга башка төрле налог була. Менә, мәсәлән, 1737 елда русларга бер пот түләтәләр, әле бу акча түләменнән тыш, татарларга ике пот түләтәләр. Менә, мәсәлән, 1700, менә бик авыр чор ул инде менә шушы Петр I чоры. Петр I Иранга сугышка әзерләнә һәм аңа акча күп кирәк була, налог күп кирәк була, бик күтәрә алмаслык налоглар салалар. Анда инде налоглар салына менә татарларга, мәсәлән, базарга барган өчен дә, мәчеткә барган өчен дә, кыз алган өчен дә, шундый хәтта налог карала соры күзлеләргә 6 тиен, ә кара күзлеләргә 8 тиен. Кара күзлеләр кемнәр дә, соры күзлеләр кемнәр, аермасын нитә алмый, менә дары шундый ниләргә хәле барып җитәләр. Ә халык гел баш күтәреп тора. Халык баш күтәргән саен авылларда ул вакытта выборныйлар була, авыл башлыклары. Аларны кыйныйлар, аларны авылларын жандыралар, авылларны юк итәләр. Кыскасы, монда санап бетерерлек түгел. Һәм монда тагын бер фактны билгеләп узарга кирәк. 1675 елны указ чыгара, әнә патшабикә, татар морзаларына чукынырга, чукынмаса, аның җирләре алынып, ул гади крестьян хәленә төшерелә. Менә безнең теге новокрещенныйлар дибез, авыллар шул чорда барлыкка килә. Күп кенә кенәзләр үзләренең крестьяннары белән чукынырга мәҗбүр булалар, ә чукынмаганнары гади халык халәтенә төшерелә. Без аларны тарихта чабаталы морзалар дип беләбез. Чабаталы хәерче морзалар. Әмма ул сословие юкка чыкмый, морзалар сословиесе. Бу бит инде Казан ханлыгыннан килгән, теге Казан алынганда күпмедер булышкан, яисә лояльлек күрсәткән морзалар, алар тарихта гел киләләр. Һәм бу сословие аннары соң служилый сословиега керә. Хезмәтче татарлар сословиесына. Чөнки татарлар алар ике нигә бүленәләр? Ике төр, ике төргә. Аның берсе ясаклы татарлар, ул ясаклы татарларның була җире һәм ул үз җиреннән түли ясак. Ә хезмәтче татарларның җирләре булмый, аларның җирләре була, аларга ул җир туеныр өчен генә җитә. Ясак түләү өчен җитми. Шул сәбәпле алар ясакларын түлиләр, урман кисеп, күперләр төзеп, юллар салып, менә шулай иттереп, яисә рус хезмәтендә булып, алар үзләренең ясакларын шулай түлиләр. Менә шушы беренче ревизия, анда кешеләрнең исемнәре күрсәтелмәгән, анда күрсәтелгән авыллар исеме һәм халык саны 1678 елда. Менә без 1678 елгы чыганакта күрәбез. Күпме авыл, шул авылның күпмесе юкка чыккан һәм күпме авыл яңа авыл буларак барлыкка килгән. Менә шушы 1678-дән алып һәм 1711 елга хәтле, менә шушы 1711 елда ревизия була. Без аны инде Ландрат дибез. Без аның чыганакларын 1716 буенча гына беләбез. Ландрат кенәгәләре буенча һәр авылда кем яшәгән, исем фамилияләре, балалары, кызлары, каян килгәннәр, бөтенесен белеп була. Менә шәҗәрәне шушында хәл эшләргә була. 1711-гә хәтле. Менә без шушы чорны белмибез. Бу чорда бик зур вакыйгалар була, менә шушы чукындыру тарихына бәйле. Халык массовый төстә Башкортстан якларына күченә, авыллар юкка чыга. Һәм 1711-16 еллардагы Ландрат кенәгәләрендә искә алына. Кемнең кая килгәне, кемнең кая киткәне. Менә мәсәлән, иң беренче ревизия 1719. 1719 елда авыллар тарихын язганда без ул авылларны таба алмыйбыз. Кая киттеләр икән дибез. Икенче ревизияләр болар бар. Һәм бу авыллар юкка чыгалар, чөнки алар Уфа якларына качып китәләр. Һәм икенче ревизиядә әйтеләләр. Аларны кешеләр Уфа якларыннан эзләп табып алып кайттылар диләр. Кайбер авылларны эзләп табалар, кайберләрне эзләп тапмыйлар. Каратель отрядлар йөри. Чөнки авыл юкка чыга икән, налог түләүче юкка чыга. Менә авыл халкы күченеп китеп, ул рус хөкүмәтенә файдалы әйбер булмый. Бер яктан налог күп кирәк була, икенче яктан халыкны артык күп кыскач, ул инде эшли алмый, налогын түли алмый һәм качып китәргә мәҗбүр була. Казан яуланганнан соң шактый вакыт узса да, баш күтәрүләр була тора. Аларны рус дәүләтендә алып барылган сәясәткә җавап дип тә әйтеп була. Баш күтәрүләрнең 17 гасыр башындагыларын әйттек. Болар инде бәйле менә шушы Петр Первыйның сәясәтенә бәйле. Бик көчле налог системасы була, ул сугышка әзерләнә. Менә монда инде лашманчылар була, имән агачларын алалар шушы тау ягыннан. Менә безнең Казанда адмиралтейство бар бит инде. Корабльләрне шунда төзиләр. Монда иң башта татарлар гына җәлеп ителә. 100 меңгә якын татар халкы җәлеп ителә. Шушы корабльләрне төзү өчен ул урман агачларын кисергә кирәк, чыгарырга кирәк. Кыскасы, ул бик зур авырлыклар тудыра инде халыкка. Һәм шулардан соң менә монда ревизияләр башлана. Хәзер һәр халыкның санын алалар һәм ясакның күләмен билгелиләр, күләмен билгелиләр. Һәм инде бер кеше дә бер кая да китә алмый. Әле монда инде хәзер армиягә дә ала башлыйлар, сугышка да ала башлыйлар. Мәсәлән, 10 ир кешенең берсен. Минем әйтәсем килә, халыкның тормышы авырая һәм менә 1735-40 елда тагын да бик зур баш күтәрелү була, баш күтәрү була. Монда инде Ногай даругысы, Казан, Уфа даругылары баш күтәрә. Инде Мары яклары, менә бу Казан яклары азмы күпме тынычландырыла. Хәзер баш күтәрүләр эчкә таба, Башкортстан ягына таба бара. Чөнки татарлар шунда качып киткән була. Шуннан соң менә шул гаскәрләр, шул гаскәр башлыгы, менә шушы баш күтәрүчеләрне җиңгән башлыгы әйтә инде, халыкның да ярысын юкка чыгардык ди, 700 авыл яндырыла, анда 3,5 мең халык Себергә җибәрелә, 9000 хатын-кыз балалар рус өлкәләренә әсирлеккә җибәрелә. Ул бик зур югалту була. Һәм инде монда шул вакытта хәзер чукындыру конторасы төзелә 42 елны Казанда. Монда инде Канашевич зур роль уйный. Һәм шул елны монда пожар чыга семинарда. Шушы пожар нәтиҗәсендә чиркәү яна башлый һәм ярты Казан янып бетә. Ул бик зур пожар була Казанда һәм татар бистәсе янмый. Һәм Канашевич Елизавета патшага хәбәр бирә. Менә ди, татарлар ди, яндырдылар ди, һәм әләк җибәрә инде. Һәм Елизавета әйтә, хәзер ди, татарларны да чукындырырга ди, һәм мәчетләрен җимерергә ди. Менә шушы вакытта 42 елны мәчетләр җимерү тарихы башлана. Казан җирлегендә була 518 мәчет, 536, шуларның 418-е җимерелә. Әле шушы чыганак табылды бары тик 2000 нче елда гына Мәскәүнең Иргада архивында. Без ул нине алып кайттык, ул укылды, ул Гасырлар авазы дигән журналда басылды. Анда кайсы авылда мәчет җимерелгән, ул мәчет кайчан төзелгән, ул авылда күпме халык яши, барысы да теркәлгән. Менә минем әйтәсе килә, менә әле без чыганаклар бик күп торалар. Безнең чыганаклар белән эшләүче кеше юк. Менә мин шикләнәм, Мәскәүгә елына ничә кеше барып чыганаклар белән утыра икән. Без барсак барабыз Иргадага, без анда утырабыз бер-ике атна барсак. Ә Мәскәүдә архивлар бик күп. Менә мин белгән иң яхшы архивлар гына дүртәү. Менә без инде, мәсәлән, 30 ел Казандагы архивка йөрибез, 8 март архивына. Һәм без анда әле ул архивның эченә дә кермәгән кебек. Минем әйтәсем килә, менә без шушы чыганаклар буенча менә шушы баш күтәрүләрне беләбез. Әле без безгә күп чыганаклар килеп җитмәгәндер дигән фикер уздырасым килә. Менә шушы яулардан соң кабат яу күтәрелә. Без инде аннан соң 55 елны Батырша явын беләбез. Батырша явын. Аннары да яулар күтәрелә. Аннары соң инде 1774-тә без Пугачев явын беләбез. Мәсәлән, Пугачев явы явында татарлар 80% була. Пугачевның армиясе 80% татар, татарлардан тора, татар-башкортлардан тора. Чөнки ул татарларга Казан патшалыгын кайтарам дип хат бирә. Менә шуңа күрә инде татарлар дәррәү күтәреләләр. Без инде аның беләбез, Казанның яртысын алалар, Кремль кала, Кремль кала һәм инде көчле гаскәр килеп, утлы корал белән аларны тараталар, тараталар. Без инде ул чорны яхшырак беләбез. Шуннан соң тагын баш көтәрүләр бик күп була. Алар инде 19 гасырда да дәвам итәләр. Әмма алар ул вакытта инде дәвам итәләр теге локальный теге урыны-урыны белән генә һәм бик зур масштабный баш көтәр баш күтәрүләр булмый. Әмма ул нәрсәдә сизелә? Төрекләр белән сугышканда татарлар армиягә бармаска тырыша, сугышка бармыйлар. Менә шундый төрле-төрле шундый ризасызлык күрсәтүләр белән бәйле. Сугыш җиңүчегә дә, җиңелүчегә дә бәхетсезлек китерә. Кеше хокуклары бер тигез үтәлергә тиеш. Бу гыйбарәләрне барыбыз да беләбез. Казан ханлыгы яулап алыну инде ул менә шушы Европа, шушы ни, Төркия, Кырым ханнары өчен бик зур тетрәнгеч вакыйга була. Татар халкы өчен инде ул бик зур авырлыклар тудыра. Без аның авырлыкларын бүгенгечә сизәбез. Һәм инде менә әле шушы узган еллар гына инде безнең суверенитет еллары булды. Ул халыкның хәтерендә яши. Халык һәр вакытны уртак дәүләттә яшибез һәм шушы уртак дәүләттә мәнфәгатьләрнең уртак булуын, хокукларның тигез булуын, мөмкинчелекләрнең тигез булуын тели халык. Әгәр шушы мөмкинчелекләр тудырылса, халыкның шушы дәүләттә, халык теге ризасызлыгын белгертмәс иде. Менә һәрвакытны шушы дәүләтне югалту ул татар халкына бик күп авырлыклар тудыра һәм шул ук вакытта рус халкына да ул авырлыклар тудыра. Чөнки менә шушы бөтен сугышлар, капма-каршы торулар, алар бит инде югалтулар, алар бит рус халкы исәбенә барлыкка килә. Анда бит сугышта рус халкы үлә. Рус халкының теге җыелган налоглары сугышларга тотыла. Менә шуңа күрә бу яула, Казан ханлыгын яулап алу һәм соңгы чордагы бөтен баш күтәрүләр ул беркемгә дә файдага булмый. Байда, файдага булмый. Менә хәзерге чордагы сугышлар да алар менә шушы гади халык эшләп тапкан акчага уздырыла. Шуңа күрә сугышлар алар беркайчан да яхшы әйбер алып килми. Сугышлар алар һәрвакытны экономика түбән төшә, халыкның мөмкинчелекләре кими, яшәү шартлары авырлаша. Сугышлар алар беркайчан да файдалы булмый. Һәм сугыштан соңгы чор дагын беркайчан да үсеш китерми. Тарихи мифларның берсенә күчик. Чынлап та, Шапка Мономаха дип йөртелгән таҗда гарәпчә Аллаһу Акбәр язуы бармы? Бу таҗ хакында тарихчылар арасында бик күп һәм бик төрле фикерләр йөри. Әйе, Шапка Мономаха ул Мәскәүдә саклана. Ул инде көнчыгыш стилендә эшләнгән. Әмма мин анда Аллаһ дип язылган сүз барлыгын белмим. Бу башлыкны башлык турында төрле риваятлар бар. Аның берсе инде теге печенек, бәҗәнәкләр бүләк иткән рус патшаларына дип әйтәләр. Икенчеләре Хазар дәүләте чорындагы башлык Мәскәүгә бүләк ителгән диләр. Ә менә күп кенә тарихчылар, рус тарихчылары үзләре дә бу башлыкны безнең Үзбәк хан бүләк иткән Иван Калитага дип әйтәләр. Әле ул ханның үзенең апасының башлыгы булуы турында да әйтәләр. Ул бик матур, шундый ханнар, ул башлык белән бик күп ханнарны рус Мәскәү кенәзлегенә күтәрәләр. Әмма мин беләм, шлем Ерихонский дигән саклана, башлык саклана диде Мәскәү Кремлендә. Анда дөрестән дә Аллаһ сүзе бар. Анда аның мәгънәсе болай. Мөселманнарга әйтегез, әгәр алар дөрес булса, дөрес юлда булсалар, Аллаһтан ярдәм килер дигән мәгънәгә ия сүзләр бар. Ул башлык анда саклана. Ул башлыкны да инде бүләк итәләр. Менә шушы татар ханлыклары булган замандагы башлык ул. Аннары анда тагын Казанский сапка дигән башлык та бар, Казан башлыгы да бар бит әле. Аны турында да төрле риваятләр бар, әмма аны инде Казан яулап алгач, менә Казан мастерлары эшләгән дип. Төп фикер, аның белән бик күп тарихчылар килешә, аны Казандагы менә ювелир мастерлары эшләгән шул Явыз Иванга дип әйтәләр. Менә шул аның шул хәле матурлыгы, бизәкләрнең тәңгәллеге, алар бит инде сакланган. Казан ханлыгында менә шушы ювелир алтынчылар, көмешчеләрнең нинди югары дәрәҗәдә эшли белүләрен күрсәтә. Казанда әле анда тагын мәсәлән, Казан ханлыгының тәхете дә бар дип әйтәләр. Ул тәхетне Казан ханлыгыннан калган дип әйтәләр ул тәхетне. Шуңа күрә Казан яулап алынганнан соң Казан ханлыгының бик күп атрибутлары, алар барысы да Мәскәүгә алып кителә. Менә без бит беләбез, Казан ханнарын да алып китәләр. Менә әйтәбез, мәсәлән, Үтәмеш Гәрәй, Үтәмеш Гәрәй Александр итеп чукныла да, аның хәзер ние, кабере Кремльдә Явыз Иван белән янәшә җирләнгән. Чөнки алар зур дәрәҗәдә саналганнар. Теге ханнар, ханзадәләр, алар барысы да шунда күмелгәннәр. Менә мәсәлән, Касыйм ханлыгы, Касыйм ханлыгының зиратында, ханнар зиратында Сөембикә дә шунда, Касыйм хан барысы тагын шунда бәкләр ниләр аерым җирләнгәннәр. Ул элек шундый тенденция булган. Элек менә шундый тенденция булган. Шуңа күрә ханлыкның атрибутларын юкка чыгармаганнар. Менә мәсәлән, архивта бар штукатуркалар, анда язылган Казан ханлыгының ярлыгы, фәлән кемнең ярлыгы. Анда ул ярлыклар булганнар, дөрес ярлыклар үзләре юк, әмма аларның шунда рәтләп куйганнар, кайсы кайда булганын. Менә алар кайчан юкка чыккан, кайда юкка чыкканнар, бармы алар? Менә бик күпләр әйтәләр, теге бар диләр, юк диләр. Мин уйлыйм, әле менә бик күп борынгы чиркәүләрдә, Ярославльләрдә, Угличларда Казан ханлыгына караган шундый теге чыганаклар бардыр дип фикер йөртәм. Чөнки ул архивларны беркем дә барлап бетерә алмый. Андагы язуларны беркем дә укып бетерә алмый. Аларны бөтен галимнәр бергә җыелып эшләсәләр дә, ул фондларны эшкәртеп бетерә алмыйлар. Әле әллә нәрсәләр табылуы ихтимал. Без белмәгән әллә нинди серләр күп. Тарихта да, биологиядә дә, башка фәннәрдә дә. Безнең гыйлемебезне туплап, кызыксынуны һәм тырышлыкны эшкә җиңеп бу серләрне чишәргә мөмкинлегебез бар. Казан ханлыгы чорын шушының белән төгәллик.